Сәлам, дуслар! Сәлам! Без сезне тылсымлы рәсем дәресендә күрергә бик шат. Тиздән 8 март җитә. Әйдәгез әле, үзебезнең әниләребез, тәү әниләребез һәм әбиләребез өчен шундый матур открытка, тәбрикләмә ясыйк. Башладык? Бу кул эшен ясау өчен безгә җилем карандаш, кайчы, гади карандаш, төсле картон, төсле кәгазьләр кирәк булачак. Тәбрикләмәнең нигезен әзерлибез. Моның өчен төсле кәгазьне урталай бүләбез һәм әйбәтләп бөгеп куябыз. Кәгазьнең бөгелгән җирендә бармакларыбыз ярдәмендә киселергә тиешле урынны билгелибез. Һәм кайчы ярдәмендә кисәбез. Нигезне ачабыз һәм киселгән җирне алга тартабыз. Менә шундый баскыч килеп чыкты. Хәзер аны әйбәтләп бөгеп куябыз һәм өстеннән каты итеп йөртеп чыгабыз. Тәбрикләмәнең нигезе әзер. Хәзер нигезне кырыйга алып куябыз һәм бизәү элементларына керешәбез. Alt өстәге төсле кәгазьнең яртысын алабыз һәм аны 2 тапкыр бөклибез. 1, 2. Хәзер инде безгә кирәк булмаган артык кисәкне кисеп алабыз. Төсле кәгазьне тагын 1 тапкыр урталайга бөклибез. Менә шундый тасма килеп чыкты. Хәзер инде тасмага чәчәк тажының яртысы формасындагы рәсем ясыйбыз. Һәм кисеп алабыз. Менә шундый 3 матур таш килеп чыкты. Хәзер таҗларны нигезгә ябыштырабыз. Беренче таҗыбызга җилем сылыйбыз. Һәм каты итеп басып аны нигезгә ябыштырабыз. Баскычның өске өлешенә ябыштырабыз. Хәзер икенче таҗны алабыз, аны урталай бөклибез һәм беренче таҗ өстенә ябыштырып куябыз. Өченче таҗ белән дә шуны кабатлыйбыз. Аны урталай бөклибез һәм үзәктәге таҗны сул ягына ябыштырабыз. Менә шундый матур ләлә чәчәге килеп чыкты. Хәзер инде ләлә чәчәгенең яфракларын ясарга да вакыт килеп җитте. Моның өчен яшел төстәге төсле кәгазьне алабыз. Һәм аны шулай ук 2 тапкыр бөклибез. Артык өлешне кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Килеп чыккан тасманы тагын урталай бөклибез. Һәм гади карандаш ярдәмендә яшел төсле кәгазь өстендә яфрак рәсемен ясыйбыз. Бер яфракны без урталай ясап куйдык, ә икенче яфракны тулысынча сурәткә төшерәбез. Хәзер инде кисәбез. Дуслар, безнең 3 зур яфрак килеп чыкты. Һәм 6 кечкенә яфрагыбыз барлыкка килде. Хәзер инде безгә аларны җилем ярдәмендә нигезгә ябыштырасы гына калды. Яшел яфракларны ләлә чәчәгенең аскы өлешенә ябыштырабыз. Хәзер тәбрикләмәбезне кечкенә яшел яфраклар ярдәмендә бизәп бетерәбез. Аларны без нигезебезнең өске өлешенә ябыштырабыз. Дуслар, кечкенә яшел яфраклардан үзегезгә охшаган бизәк төзәргә мөмкин.
Без сезгә тәбрикләмәне бизәүнең бары тик бер вариантын гына күрсәтәбез. Безнең тәбрикләмәбезнең эчке өлеше әзер һәм ул бик матур килеп чыкты. Хәзер инде кул эшенең тышкы ягында бизәп бетерергә кирәк. Моның өчен без нигезебезне борабыз һәм әзерләп куйган матур төстәге төсле кәгазебезне аның өстенә ябыштырабыз. Дуслар, игътибарлы булыгыз. Җиленне тәбрикләмәнең киселгән өлешенә сыламагыз. Ул безнең ябышмыйча калырга тиеш. Хәзер төсле кәгазьне төсле картон өстенә ябыштырабыз. Һәм өстенә кулыбыз белән йөртеп чыгабыз. Ул яхшырак ябышсын. Кул эшебезне тагын бер тапкыр яхшылап бөгәбез һәм өстеннән йөртеп чыгабыз. Дусларым, тәбрикләмәнең тышкы өлешен бизәүгә керешкәнче, әйдәгез әле әниләр турында матур җыр тыңлап китик. Аларны Салаватиклар башкара. Әни кирәк җыр. Дуслар, чыннан да әниләр безнең иң кадерле кешеләребез һәм алар безгә бик кирәк шул. Әйдәгез, аларны шатландырыр өчен тәбрикләмәбезне тагын да матуррак итеп ясап бетерик. Ал төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм аны 2 тапкыр бөклибез. Артып калган өлешне кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Хәзер бу тасмабызны тагын бер тапкыр урталай бөклибез. Һәм тасма өстендә йөрәкнең яртысын ясап куябыз.
кайчы ярдәмендә йөрәкне матур итеп кисәбез. Менә шундый 3 матур йөрәк килеп чыкты. Хәзер инде аларны тәбрикләмәнең алгы өлешенә ябыштырасы гына калды. Дуслар, безнең бәйрәм тәбрикләмәбез әзер. Сез аны яраткан әниләрегезгә, кадерле дәү әниләрегезгә бүләк итә аласыз. Буш урынга үзегездән матур теләкләр язып куярга да онытмагыз.